30 ел эшләп килүче Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы үз эшчәнлегендә кайсы юнәлешләргә өстенлек бирә. Хатын-кызларның, гаиләнең, балаларның тормыш шартларын яхшыртуда, хатын-кызлар арасында эшсезлек проблемаларын хәл итүдә, аны һәм бала хокукларын яклауда, күп балалы гаиләләргә ярдәм итүдә, татар гаиләсен саклау аша татар милләтен үстерүдә, гореф-гадәтләрне, телне саклап калуда ничек эшли. Татарстан радиосының пар канатлар тапшыруының чираттагысы шушы көнүзәк мәсьәләләргә багышланды. Радио тыңлаучыларының сорауларына оешма җитәкчесе Кадрия Идрисова җавап бирде. Алдагы мөһим бурычларга тукталды. Кадрия Раисовна, оешманың бүлекләре кайларда эшли? Милләтне, телне саклауда, үстерүдә нинди юнәлешләргә таянасыз? Бу инде 30 ел эчендә Ак Калфак билгеле моның элекке җитәкчеләрдә бик көчле эшләүче ханымнар, Роза Туфетулованы бик тә атап китәсем килә. Аның иң беренче оештырып җибәргәндә аның җитәкчесе Роза Туфетулова, ул безнең бик тә зур җәмәгать эшлеклесе, депутат хатын-кызыбыз һәм күренекле шәхесебез, һәм аларның эш юнәлешләре башка илләр халыклары белән, башка илдә яшәүче татар халыклары белән элемтәне булдыру, ул бик җаваплы әйбер. Башка регионнардагы халыкларны туплау, җыю һәм инде бик максатлы зур эшләр башкарганнар. Хәзер менә мин үземә инде 8 елдан артык китте бу оешманы җитәкләгәнгә. Без инде билгеле шулар эшләгәнгә таянып, киңәйтү ягын һәм шул ук вакытта бала тәрбиясенә бик тә басым ясыйбыз. Һәм чөнки баланы кичә вакыттан ук тәрбияләмичә, тәрбия кылмыйча турып, ул зурайгачкыннан татар кызы, татар егете насыйп булмый, хасил да булмый беренчектә. Менә шуңа күрә бүгенге көндә 41 регионда, 17 чит илдә һәм шул вакытта барлык Татарстаныбызның барлык районнарда да безнең бу оешмалар эшләп килә. Безнең оешма ниндирәк милли чаралар, бәйрәмнәр оештыра? Безнең бит инде бик күп кенә чаралар оештырабыз. Мәсәлән, татар кызчыгы, татар малае. Ул безнең башлана 6-7 яшьлекләр белән. Ул бөтен дөньяга таратылды. Хәзер иң беренче Казан шәһәрендә башладык без аны. Казан шәһәренең балалар бакчаларыннан 6-7 яшьлек балаларны туплыйбыз. Ягъни һәр район үзенең бәйгесен үткәрә һәм шуннан җиңеп чыкканнар белән без эшли башлыйбыз. Икенче бөтен дөнья татар хатын-кызлар Кырылтайында Тинчурин театрында без моны күрсәттек. Менә ничек без балалар белән, шул балалар белән эшлибез. Аннан 10 балалар бакчасында 500 хатын-кыз нинди гореф-гадәтләр, нинди йолаларны өйрәтәләр, өйрәнеп карап чыктылар. Һәм шуннан соң бөтен дөньяга тараттык. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Моны һәр вакыт менә күп кеше уйлый, бу шундый бер бәйге генә, ләкин ул андый гына бәйге түгел. Бала татарча камил белергә тиеш. Татар моңын, татар гореф-гадәтләрен өйрәнергә тиеш. Үзенең шәҗәрәсен 4 буыннан да ким белергә тиеш түгел, ләкин шул вакытта 12 буынын санап, ул буыннарда аның бабалары кем булган, нинди һөнәр белән шөгыльләнгән, хәтта шундый әзерлекле балалар килә. Һәм аны хәзер бөтенесе белә, шушындый балаларны әзерләгәндә менә шушындый шарт куя алга. Һәм менә ул вакытта балаларның камил үзен тотышы, бер-берсенә мөнәсәбәте һәм сәхнәдә микрофон белән үзенең тота алуы һәм фикерен әйтә белүе, менә бөтен яктан да һәм инде билгеле кул эшләре. Без кул эшләре буенча бик күп эшләр эшлибез алар белән. Ул май канаты ясарга өйрәтүләр, бетте бит хәзер май канатлары күрәсез бит. Берәү дә ясайм, без элек үскәндә аны никадәр һәр кешедә шул иде. Табигый. Хәзер алабыз без химиялы, ниндер щеткалар, ул бит инде кайнарга тигәч үзеннән үзе окислаша башлый, шуның белән майлап ашатабыз. Беребезнең дә башка килми, гадәти булган шушы май канатын эшләп, һәм бу безнең таралды, бөтен Россия күләмендә чит илләргә чыгып китте. Безнең кичкенә балаларыбыз ясап утыраны. Гаилә дәүләтнең бер өлеше дибез. Тик яңа кавышкан парларның байтагы таркала. Татар гаиләләрен ныгыту өчен нәрсәләр эшләргә кирәк дип саныйсыз? Гаиләләр чынлапта рәсми мәгълүматлар белән карасак, безнең өйләнешкән, ел саен өйләнешкән парның 60% таркалып бара. Бу бик зур куркыныч саннар. Һәм инде моннан чыгып исәпләгәндә безнең ничә меңнәгән балабыз ятим кала. Ягъни сыңар канат белән үсә. Сыңар канат белән үсү тормыш корганда
тормыш алып барганда үзенең менә киң даирәдәге шын гаилә булырлык фикерне генә дә, гамәлләрне генә кылып бетерә алмый. Чөнки ни генә сәбәпле әйтсәк тә, аңлай дип әйткәнгә үпкәләүчеләр дә бар. Ләкин моны аңларга кирәк. Чөнки кыз бала мисал өчен гаиләдә әнисе белән үскән ди. Ул бит тормышка чыга. Бәләкәй вакыттан карап, ул әтисен белә. Ләкин ул ничектер алар очрашып кына йөриләр. Әтисе аның башка хатын кызы белән яши. Әнисе аның үзе генә яши мисал өчен. Кыз бала каян белсен ир тәрбиясен? Ул кияүгә чыга, ул бит тормышта ир тәрбиясен беләлми. Чөнки әни белән әтинең мөнәсәбәтен күреп үсмәгән. Әнинең әтигә карата мөнәсәбәтен белми. Әти нинди нәрсәләр башкарырга тиеш. Әни аңа ничек ярдәм итәргә тиеш. Әни аңа ничек тәрбия кылырга тиеш. Ул аны белми, аңлый алмый. Монда инде баланың да гаебе юк. Тормыш кыргач ничек килеп чыга? Ул кияүгә чыкты. Тулы гаиләгә чыкты мисал өчен. Ул егет бит аны шуны таләп итә. Үзеннән үзе ул бит шул тәрбиядә үскән. Бит кыз бала аны белми, аңлый алмый. Кызның да гаебе юк. Ләкин тормыш таркала. Тулы гаиләдә үскән, тулы әни тәрбиясен, тулы әти тәрбиясен, шул ук вакытта тулы әби, бабай, дәвәти, дәвәнисен тәрбиясе белән үскән бала гомумән икенче була. Менә шуңа күрә ничек тә тормышны саклап калу өчен балаларны тормышка әзерләү зарур. Әгәр дә ул орлыкны без алар күңеленә, аларның калбенә салмыйбыз икән, алар бит җиткән орлык булып, шәшәрлек булып тәрбияләнеп чыкмыйлар. Нинди орлыкның нәшәсәң яхшы уңыш бирә? Билгеле сыйфатлы орлыкны шәшкәч кенә ул менә шушы сыйфатлы бездән уңыш җыеп алабыз. Ак калфак оешмасының быелга төп эш юнәлешләре нинди чаралар күздә тотыла? Безнең халык саны алу якынлаша. Безнең өстә шул хәтле зур глобаль мәсьәләләр тора. Без аны аңлап бетерәбез микән, бөтенебездә юк микән, ләкин без аны һәрберебез бертөкләп аңларга бурычлы тор милләте. Һәм менә шушындый комиссия төзелүе президент аппараты каршында, һәм менә шушы гамәлгә аны Марат Готовичның куелуы, Марат Готов улының куелуы бик зур эш. Мин аны мәсәлән бик сөенеп каршы алдым бу әйберне. Чөнки без ныгыйбыз. Төрле яклап ныгыйбыз. Менә шуңа күрә бергә кулга кул тотынып, бергәләп бу гамәлне үтәүдә бөтен татар халыгы, бөтен җитәкчелек, бөтен бала, бөтен онук, яшьләребез, хатын-кызларыбыз бергә эшләсәк, билгеле безнең милләтебезнең күләмле үсеше, телнең киңәюе, сөйләшү даирәсенең киңәюе, хәтта киемнәрдә кайтыр, үзебезнең гореф-гадәтләребезгә таянып, динебезне хөрмәт итеп яши башларыбыз дигән миндә бик зур өмет уянды. Менә без президентыбызның гомумән үзенең килеш-килбәтенә, үзенең үз киемнәрдә игътибарлылыгы, күтәртмә якалар, безнең бит инде һәр вакыт күтәртмә яка булган, ул дәүләт органында эшлиме, башка җирдәме, һәр халыкта булган үзенеке. Әңгәмәгез өчен рәхмәт.